Тормыш сукмагы буйлап тиз атлыйсың килсә, үзең генә бар. Ерак барасың килсә, бергәләп атлагыз. Тәмле көрәшнең гашыйклар көненә багышланган тапшыруына бергәләшеп кунакка килделәр иҗади матур мәхәббәтле гаилә Алсу Азат Фазлыевлар. Шимбә көндезге сәгать 11-дә TMTV каналында мәхәббәтле принциплар карагыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.